Моң юлыннан кайтып килә кеше. Манып йөрәк җәрәхәтен моңга. Кеше җырлый изүләрен ачып, елый көн күзеннән качып. Бары шуңа моңлы дөнья. Курай сыман, ялгыш тынырдыңмы моңга тула. Шул моңнарга юкса абын, ябын, шул моңнарга изрә, уян, сула. Моң юлыннан кайтып килә кеше. Таш гасырдан бирле кайта. Моңга сусап күктән куыла да, моңга сусап җирдә җирсеп ята. Күңелендә кайный ачы ярсу, тулып ташыр булып кабыгыннан, сөю, нәфрәт, сагыш багларына баш аягы белән ябырыла. Аннан җырлый, изүләре ачык, аннан елый, көн күзеннән качып. Бер сире юк, дөнья аермачык, үтә күренмәле. Моңнан качып, бар гамнәрен җирнең кабул кылган. Үз юлыннан кайтып килә кеше. Кайтып килә кеше моң юлыннан.